Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезне талантлы милләттәшебез, опера сәнгатенең күрнекле вәкиле, Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Илһам Валиев белән кызыклы очрашуга чакырабыз. Әлеге җырлар, сәхнәдәге чыгышлар белән төрелеп барган әңгәмә Илһам Валиев яшәгән Уфа шәһәрендә 2021 елның маенда яздырылды. Синең турында шундый фикер йөри бит инде. Хайдар Бегичевтан кала, икенче көчле тенор тавышына ия булган кеше. Син үзең нинди фикердә менә бу? Бу сорауның берничә кеше биргәне дә бар, ишеткәне дә бар. Шул турда язган инде. Менә Хайдар Бегичевтан кала, икенче. Һәркем үзенә күрә беренче булырга тиеш бу дөньяда. Мин Хайдар абыйны бик хөрмәт итәм. Ул минем өчен инде үзенчә бер төрле укытучым дип әйтергә кирәк инде. Ул мин теге укытучы дип әйтүем, мин аның белән теге вокал дәресләр алганы булмады. Мин аны укытучы дип әйтәм. Мин аның иҗатын бүгенге көнгә хәтле Хайдар абыйның җырларын тыңлыйм, аның башкару ысулларын өйрәнәм. Менә шул яктан ул минем өчен укытучы, бик югары дәрәҗәдәге уста башкаручы җырчы. Шун дөресен әйткәндә, андый җырчылар безнең татарда юк. Сиңа кайсы җиңелрәк бирәң? Нинди телдә уйна? Любой телдә. Нинди телдә дә булса җиңел. Ул чын күңелдән эшләгәндә аның теленә мөрәҗәгать итмәй. Әйдә, гомумән карыйгыз инде. Татар, рус, башкорт һәм итальян, француз. Итальян, француз, немец телендә дә җырлыйбыз. Син ул телләрне менә Юк, берсен дә белмим. Белмисең? Юк. Бары тик роль өйрәнәсең. Әйе, белмисең дигәннән яхшылап белмисең. Яхшылап без сөйләшерлек уровень дәрәҗәдә түгел. Булай нәрсә турында җырлаганыбызны беләбез. Анда инде теге русча әйткәндә подстрочный переводлар бар бит инде безнең менә клавирларда. Һәм инде ул ничә ел җырлый, ул кайбер сүзләрне уже аңлап торасың. Кайбер җөмләләрне аңлап торасың. Шуңа күрә теге бөтенләй аңламаган ише түгел. Na giornata sole, n'aria serena dopo una tempesta, quella rifresca, pariccia una festa, che bella cosa una giornata sole.
fronte a te, sta fronte a te. Her bir artistning ijod kishisining shitdan kuzatib qarab tura turgan kishisi bo'ladi. Sening андай kishing kim? Бүгінгі күнде андай кіші енді менің ғайлада, менің ғайла енді ол шеттен күзетіп тұрушы, менің үшін сүйінуші де, күйінуші де дегендей. Ол енді ең бірінші менің критик ол Лейсән, менің тұрмыш иптәшім. Çünkü ең ғаділ сөзләрні яқын кішіңіне әйтірге. Ол достар сені мақтарға да мақтайлар енді ол шаққатқан болар. Ол әр вақытта да ихластан булмаска мөмкин. Синең белән бергә яшәгән кеше инде, сине яраткан кешең, синең балаларыңа әнисе булган кеше һәр вакытта да гадил булачак. Мин шуңа күрә аның тәнкыйтенә дә, аның мактауына да бүтән кешегә караганда да ныграк ышанам. Шул минем балалар да инде, алар барсы да музыкантлар, алар барсы да теге музыка ягыннан грамотныйлар. Алар белән инде без шул грамота ягыннан әзрәк тикшерүләр үткәрәбез инде, кайбер спектакльләр турында сөйләшәбез, музыка турында. Алар да миңа шундый үзенә күрә теге критик ягыннан да алар әйтсәләр, мин инде аларны тыңлыйм, алар кулак салам. Менә минем бик яхшы укытучым хәзер инде ул исән түгел, Марат Магафурович деген укытучым бар иде. Менә ул мине опера сәнгатенә китерде, ул мине опера җырчысы итте дип әйтер идем. Менә ул инде мине бик нык ярата торган иде. Хәтта менә мин Екатеринбург шәһәренә эшкә киткәндә инде күзләремнән яшьләре ага. Мәйтәм, Марат агай, мин бит мәйтәм сугышка китмим. Менә мәйтәм кайтып йөрим. Сезнең белән шалтыратышып торабыз. Шул хәтле мине үзенчә, үзенең улы кебек якын итте. Ул минем педагог иде, ниде, академия укыганда. Мине шушы опера сәнгатенә сәхнәдә ничек басып тору, ничек кулларны каяк куерга, партнерлар арасында мөнәсәбәт, менә барсында ул миңа җентекләп аңлаткан кеше иде. Ул сезне күзәтеп Күзәтеп торды, күп еллар мине күзәтеп торды. Без инде аның белән нык якын элемтәдә булдык. Һәрбер спектакльләрнең язмаларын аңа алып кайта торган идем. Кирәк урында мактый торган иде, кирәк урында теге дөрес булмаган урыннарында төзәткәләп тә куя торган иде. Туган яклары Башкортстанның Чакмагыш районы хакында да еш кына искә алды Илһам сөйләшү барышында. Ул дөньяга килгән Имәнле күл авылы нәкъ менә шушы районда урнашкан икән. Анда минем бүгенге көндә әтием һәм энекәшем гаиләсе белән яши дип сүз тотты ул. Беләбез, Илһам, мин әйтәм. Беләбез. Имән каеннары да, искиткеч күле дә булган, матур табигатьле бу авылга сугылып чыгарга, андагы гүзәллеккә сокланырга өлгердек инде без. Ничек инде авыл егете шундый зур, бүйек сәнгатькә операга тартыла? Сез моны каян килә дип уйлыйсыз? Мин аны үзем дә аптырадым әле, сине тыңлап торам да әйтәм, каян килде икән дип. Бу бит менә уйлап карасагыз, без бит инде авылда тудык. Гармон, баян, мин үзем бик яхшы гармонда уйныйм инде, баянда уйный торган идем. Менә элек бит безнең колхозларда художественная самодеятельность дигән әйбер бик көчле була торган иде. Мәктәпнеке башта үтә, мәктәпнекеннән соң колхозныкы, ул инде Сабан туйдан да зуррак бер бәйрәмгә әйләнәдер, менә шушы концертларга әзерләнә. Мин генә шул артистлар арасында үскәч инде үзем өйрәндем гармонда уйнарга, баянда уйнарга. Менә безнең бөтен Уфага укырга килгәнче бөтен белгәнем шул. Нотасыз гына инде мин наслухач уйнарга өйрәндем. Үзем шулай җырларга өйрәндем инде. Хайдар абыйларны тыңлап, Илһам абыйларны тыңлап, аларның җырларын җырлап дигәндәй. Менә Уфага килгәч, сәнгать училищесында хәзер беренче тапкыр фортепианоны күрдем шушы Уфага килгәч. Инде мин армиядан урап кайткач, уже 20 яшьлек
малай инде. Шул менә шунда әкрен генә Тартылды. бей укыганда бит инде анда программа бирелгән. Ниндидер классик әсәрләрне, теге тавыш мөмкинчелеге җиткән әсәрләрне өйрәнеп, әкрен генә өйрәнәсең. Менә шуннан ничектер күңел тартыла, шул кызык булып китте инде ул. Мин инде үземне гомумән эстрада җырчысы булырмын дип уйлап күз алдына. Безнең бүгенге героебыз Илһам ничек илһам булган соң? Илһам чыганагы вдохновение мәгънәсенә таянып бирмим мин хәзер бу сорауны. Әңгәмә барышында ачыкланган героебызның исемен сайлау белән бәйле мәгълүматка таянып. Героебыз белән аралашканда әлеге сорауга җавап турыдан-туры легендар җырчыбыз Илһам Шакиров белән бәйле булуы ачыкланды. Кайчандыр Илһам Шакиров Валиевлар яшәгән авылда гастрольләрдә чагында безнең бүгенге героебызның әтисенә өстәл артында бөек җырчыбыз белән янәшәдә утырырга насыйп була. Һәм шул чагында җырчыга аның кыяфәт сынына, сөйләү һәм җырлавына, гомумән талантына таң калган Фәһим абый героебызның әтисе улы туса исеме Илһам булыр дип күңеленә беркетеп куя. Худайның амин дигән вакытына туры килгән булса кирәк. Уйлаган, теләгән мизгелләре. Озакта үтми, көчле илһамлы, моңлы тавышлы, киләчәктә зур опера сәхнәләрен тотарга сәләтле Илһам безнең бүгенге герой егетебез дөньяга килә. Әңгәмә барышында Илһам абый, Илһам Шакиров ул мөселман дөньясындагы кабатланмас мөгъҗиза дигән акыллы һәм бик тә дөрес фикерне җиткерде безнең бүгенге героебыз. Күпләрнең күңелләренә май булып ятардай тирән мәгънәле сүзләр бу. Шулай бит? Югары завыклы безнең бүгенге героебыз. Хәер, элиталар кайчандыр ни бары сойланганнар сәнгате булып торган опера сәхнәләрен тотучы җырчы бүтән төрле булырга тиеш тә, мөмкин дә түгелдер. Минем күзәтүләрдән күренгәнчә, бу хакта тагы бер кызыклы версия яшәп килә. Материалны эфирга әзерләгәндә Башкортстанның Чакмагыш районында урнашкан Илһам Валиев дөньяга килгән Имәнлек күл авылының җирле халкын бик яшь аристократларга тиңлиләр икән. Үз-үзләрен тотулары буенча аларны французларга охшаталар дигән фикерне дә ишетергә туры килде үземә. Әллә чыннан да шулай инде бу? Илһам Валиевның фикерләү рәвеше, янәшәдәгеләргә җиткергән уй-хисләре дә ниндидер тирән мәгънәгә ия. Бөек материаллардан тора төсле кебек тоелды миңа. Театр сәхнәләрендәге чыгышлары да артистның рольгә чын күңелдән бирелеп эш итүе, торгызган образны геройны аның хылкын, кичерешләрен тирәнтен аңлап, оста итеп башкаруы аерып тораны күпләрдән.
героебыз хакында сөйләгәндә тагы бер истәлекле урын турында әйтми мөмкин түгел. Ул алтын маскалы, илһамлы каршы алган, соңгы елларда аның иҗади тормышында зур роль уйнаучы Екатеринбург каласы. Әңгәмәдәшебезнең сөйләвенә караганда, соңгы елларда бу шәһәрнең опера һәм балет театрында куелган күп кенә спектакльләрендә катнашкан ул. Без һәммәбез җир кешесе. Төрле синнән тормаган сәбәпләр аркасында сәхнәгә чыккан вакытларда булгалы иде ул. Мондый очракларда кәефсез килеш рольләрне күңелең аркылы уздырмыйча башкарган чакларда үземне әҗәткә акча алып торып, кайтарып бирә алмаган кеше хисләре кичерәммен дип аңлатты ул эчке кичерешләрен. Ә менә фаҗигали, уңайсыз рольләрне әтиләре башкарганда залда утыручы балалары кичерешләрен бүген инде бары тик елмаеп искә төшереп була. Алека спектакльдә мин молодой цыган инде булып уйныйм. Һәм спектакль азагында Алека инде бу яшь чигәнне пычак казап үтерә. Хәзер үтердә инде җыгылып нитем Хайдар спектакльдә. Бәләкәй дә аны ничә яшь булгандыр инде. Бахыр бала җылап беткән, әтине үтерделәр дип. Бу сәхнәдәме инде, сәхнә артында? Юк, ул залда утыра бит. Залда, залда. Шуннан соң мин поклонга чыккач кына успокоился бала. Аңлатып булмый. Ни Искәндәр безнең тосканы карарга яратадыр. Анда атып үтерәләр. Тоже башта шанды булмайм, атып үтергәч. Екатеринбургтагы спектакльдә тоже шулай әзрәк көйләнеп алган. Сәхнәдә нинди курьез очраклар булганы бар менә шундый. Аннары искә аласың көлә-көлә. Курьез, менә мин шушы курьез моментларына һәр вакыт үкенеп калам язып куймаганлыгыма. Алар еш булгалыйлар. Сүз онытканың бармы? Сүз онытыла, ансы инде ул аның нәрсәсе кызык. Сүз онытылу менә бер заман Ригалетта операсында Герцог партиясын башкарам. Бер айда 3-4 тапкыр спектакль җырларга туры килә. Хәзер июнь айында инде безнең сезоннар ябыла бит инде. Ригалеттада Герцогны җырлап торам, сәхнәдә спектакль бетеп килә. Һәм бер урында сүзен оныттым, бетте дә менә туктап калдык. Нәрсә әйтергә белеп булмый. Менә 1000 тапкыр җырланган әйбер килт кенә истән чыкты да китте. Менә ничек әйтеп була? Юк, ничек чыгасыз ул очракта? Музыкантлар кабатлый. Юк инде, монда теге Мхатовский пауза диләр бит. Мхатовский пауза озынрак булды инде. Бу Мхатовскийдан да артты. Ничек тә шуннан бер-беребезгә караштырып, тегеләй булай уйнаштырып, инде озактан искә төшеп җырлап киттек. Ул әле шундый момент иде, ул теге анда оркестрда уйнамаган момент. Без теге Башкагына игътибар итәбез. Шундый Уфа театрында да булгалады инде ул. Менә барсы да истә калмый. Уфада яшәп иҗат итүче талант, тирәнтен фикер йөртүче милләттәшебезнең дөнья кичкәндә шатлыгы да, кәефне төшергән, уйланырга мәҗбүр иткән вакытлары да булгалыдыр.
төрлесен кабул итәргә әзер, күбесенчә күктә язылганнарга, язмышка таянып эш итүче тормыш Илһам Валиевның янәшәсендәге Агыйдел суларыдай ага бирә. Әнә инде балалары да үсеп җитеп, әтиләренең дәвамчылары диярсең, иҗатны үз итүләрен исбатларга өлгергәннәр. Илһам Валиевның улы Хайдар бүгенге көндә Мәскәүдә Рәсәйнең данлыклы бер туган Гнесиннар исемен йөртүче музыка академиясендә белем ала. Кызы Зөһрә Уфада опера һәм балет театры хорында профессиональ дәрәҗәдә иҗат белән шөгыльләнә. Кече улы Искәндәр дә инде киноларда төшәргә өлгергән, җыр биюне үз итә. Һөнәре буенча педагог Ләйсән Илһамның яраткан тормыш иптәше гаиләдәге һәрберсенә бишле куярга әзер. Һәр яклап ярдәм итеп килә үзләренә. Мондый мөхиттә гаилә башлыгы таланты тапшыруыбыз герое да бары тик үсешкә омтыла. Илһам Валиевның үзенчәлекле матур, ягымлы тавышы инде бүген күп тапкырлар искә алган Агыйдел суларыдай күңелләрне тибрәтә бирә. Тамашачыларны кандырып, көчле һәм моңлы итеп яңгыравын дәвам итә. Sizning yoqdan iskar jillar bilan kelar zamon migodir xabar birga bo'lgan shohrim minutlarim nik sog'inam ekan bu qadar. Татарстан халкына нинди теләкләр җиткергән? Татарстан халкы безнең өчен инде ул Казан шәһәре бит инде Мәккә татар халкы өчен. Без һәр вакыт яратып Казанда йөрергә яратабыз, анда барып концертларда да җырлыйбыз, былай кунакка йөрергә яратабыз. Исән булыйк, матур яшик, дус яшик. Һәр вакыт безнең татар халкы ачык күңелле, ачык кулачлы, шулай һәр вакытта да каршы алсын безне. Илһам сәхнәдә чын-чынлап иҗат итүче артистны күкләр фикерен җирдәге кешеләргә җиткерүче арадашчы дип саный. Бу фикере дә бик тә тирән мәгънәле, акыллы һәм дөрес миңа калса. Ә инде әлеге сүзләрне җиңел булмаган, төрле сәбәпләр аркасында күпләр аңламаган, аңлый алмаган, әмма бәхәссез иҗади зәвыклылык тәрбияләүгә юнәлтелгән опера сәнгатенең авторитетлы вәкиле тарафыннан әйтелүе, җиткерелгән фикергә аерым бенешкәлек, фәлсәфи чагылыш һәм дәрәҗә өсти. Тапшыруда Илһам Валиев гомер иткән Уфа шәһәрендә, ул дөньяга килгән Башкортстанның Чакмагыш районында урнашкан Имәнлекүл авылында төшерелгән видеоязмалар, Илһам Валиевның шәхси архивындагы фото-видео материаллар, Татарстан Яңа гасыр телекомпаниясендә сакланучы төрле материаллар кулланылды. Шушы урында мин тапшыруыбызны караучы барлык тамашачыларга иң изге теләкләр җиткереп, хәзергә саубуллашып торам. Янәдән кызыклы очрашуларга кадәр.
жыр